Nurlanı boy nurlarında Sin sazınla oynadın Nindi kıllar şirttir emrin Ulma dur yaş kulların Nindi kıllar şirttir emrin Ulma dur yaş kulların Bakşanın bir başmağında min oturdum Tыңладым да Мәскәү Олимпиада комплексында алмағашларын жырлап, тамашашыны бейіткән, новые имена Бүтін Союз бәйгесендә жиңгән, Азия тауышы бәйгесендә дипломант булган, Голоса Россия конкурсында 13 жырының 12-сен татарча жырлап, беренче урын һәм алтын медаль алган татар жыры конкурсы лауреаты, Муса Жәлил бүләге иясе, Бүтін Союз телеканалларында заманының иң популяр булган Ширек рук, Голубой огонек тапшыруларында татар телендә жырлаган бердән-бер җырчы Нурәхмәт Мөхәммәтҗан. Ул безнең арабызда юк инде. Моннан 2 ел элек фаҗигале төстә вафат булды. Ә бит аңа озын гомер юраган булганнар. Sin sazınla oynadın Yangradı mыңlı kıllar Sin sazınla oynadın Şanlağan şul hıllarında Berber üttü yıllarım Ütte ayalar Бер үлеп терелгән кешене озын гомерле була диләр. Әмма телевидение һәм радио фотларында аның язмалары гына торып калды. Sayra bilmişi gıppına Halma qaşıları, sayri sandı qaşıları Мектеп үйрейтін енді балақайлары. Ауыртты да тәккен ішкап түштік больницқа. Неше күн йотқаны аны өлді деп хабар еттілер. Біз аннары Ғали біле екеуміз міндерлер салып, жібірғаннар алып, олмаға түштік. Олмаға түшсек, үлмеген, исен, ятып тұра күліп кіне. Өлді деп, аны неге шығарып қойғаннар енді моргқа. Әйе, біз түшкенде исеніге. Өзі тірілген, нешлеп, үлмеген кішіні өлді деп хабар еттігіз дейді врачларға. Әзірек дулап талды бабайым, қатын қыз врачы ол шағанда. Біз аны өлді деп айтып тұрдық дейді. Нұрахметнің неше еш екенін қатырләмейм. Ол шағында. Бала шағында. Халык мәхәббәте, алкышлар, чәчәк бәйләмнәре. Әлбәттә, Нурәхмәт тә популяр җырчы булып тумагандыр. Талант деген нәрсе кішкенеден аның оқығанда көрініп келген ол. Аннан шул жырлағанлық білән клубта эшләгәндә ул армияга тикле. Армиядан кайткач тагы клуб директоры булган ашты. Анда клуб директоры булып эшләгәч бит инде хәзер диплом кирәк бит инде. Шул диплом дип Казанга китте инде ул. Беренче елны кирә алмагач кранга укыды. Кранда укыган вакытта художественный самодеятельностьләр оештырып, Казанда выступать иткәндә укытучылар күреп, кире чакырып алалар аны. Музыка училищесына чакырып алдылар аны. Аннан консерваториягә күчерделәр. Шунда тагы
оқып бітіре алмады аны, уже концертлар белән жүріп, ул анда кайтып та кіре алмады ахыры инде. Ул инде беренчеләрдән дип әйтик, чит илләргә чыгып, Финляндияларда, Төркияләрдә булды инде, Германиядә булды инде. Аннан инде ул лауреат исемнәре ел сайын диярлек белән яулады инде. Бәйләүгә килгәндә ул бөтен тормышын шушы халыкка, шушы җырга багышлады инде. Ну, гел дөрес үк бәйләделәр дип әйтеп бетереп булмый инде. Менә моның тикле лауреат исемнәре олмаган артистлар да Татарстанның халык артисты исемен алып чыктылар. Ә моңа нишләптер бирелмәде? Менә шушы үләр алдыннан бик яңадан инде бу күңел биреп яңадан йөри башлады. Мәскәүгә барып кайтты, шунда күчәргә йөргән соң вакытта. Ничектер аны монда бик Татарстанда бик әһәмият тә биреп битмәделәр булса кирәк инде. Шунлык белән шушы лауреат исемнәре алганнан соң Мәскәүдә Ширик Ру Голубой огонёкларда татарча җырлап, ул андагы алып баручылар белән танышып, менә соңгы вакытта шул яка таба тартылды инде ул. Ну, аның ул хыялы барып чыкмады, үзелде. Нурахмат белән инде консерватория тугай торагында бер бүлмәдә яшәдек. Аның белән ничектер менә яшәү җиңел иде. Ул шундый бер катлы иде, эшкерсез, шундый гади менә. Нурахмат ул аш-суга да оста иде. Шул менә бернинди шартлар булмаган, шунда ул ишмаклар рәхәтләп пешерәләр иде. Ашларны әйткәндә ягайнаган. Аннан соң ул бик кунакчыл иде. Без укыганда бер педагогта укыдык. Профессор атаклы укытучы Зөләйха апа Хисмәтуллина классында без укыдык. Әйтер идем, анда да мөнәсәбәтләре укытучылар белән бик әйбәт иде. Зөләйха апа аңа өметләр баглый иде. Аның җырлавына, тавышына. Аннан соң инде 4нче курста укыганда, ялгышмасам, филармонияга, Болгар группасына чакырдылар. Аннан соң инде монда сирәк тора башлады безнең белән. Гастроль читилләр рәхәтле барып йөрде ул өстен вакытта. Аннан соң дәресләргә сирәк башлады инде. Ничектер инде гастроль булгач. Ул әлбәттә, мен әйтер идем, бөтен мөмкинлекләрне ачып бетерә алмыйча безнең арабыздан китеп барды. Минем өчен ул менә шок дип әйтимме, ничек инде менә шул ничә еллар буе бергә аралашкан кеше яшь килеш шундый хәл булган мин ишетүгә бөтен күңелләр нәрсәп китте инде. Аны әйтеп аңлатып бетереп булмый. Шундый нәрсә бар бит инде бездә. Шундый җырчыларга исән вакытта ихтыяр биреп бетермиләр. Шундан бу дөньядан киткәч кенә искә ала башлыйлар, тапшырулар әзерләр, ифрага чыгарып алалар. Менә исән вакытта күрәк кирәк иде игътибар. Лаеклы бәяләп бетерә алмадылар. Кар кызыдай килде, эшләремә керде. Коткарышың булып нигәдер, елмай әле тагын, дөньяның шат чагын, минем дә күрәсем киләдер. Новые имена Бөтен Союз бәйгесендә татарча җырлап җиңә Нурахмәт. Хатын-кызлар арасында Украинадан килгән Таисия Павали беренчелеккә чыга. Бүген Нурахмәт кайда да, Таисия кайда? Бу җиңүләр өчен Нурахмәткә ниндидер хөрмәт күрсәтелергә тиеш иде бит. Ул үзенең сәнгате белән татарны күтәрде. Халкыбызның башка милләтләрдән ким хур түгеллеген, бәлки әле өстенрәк тә икәнен раслады. Аның турында мен бик күп мәкаләләр яздым. Әмма Нурахмәтне мөхәррирләр бик өнә бетермиләр иде. Нурахмәт алтын медаль алып, Голоса России конкурсында җиңеп кайтканнан соң язып алып килдем бер гәҗиткә. Без ул турыда хәбәр бирдек инде диделәр.
ей ғәрләнді шуңа Нурахмәт. Шул хәтле зур конкурста жеңіп тә, мен бір зур мәкаләгә дә лайык түгелмени диде. Ул елны аның белән хатын-кызлар арасыннан Таисия Повали жеңгән иде. Шуннан берничә ел узгач, Нурахмәт белән очрашканнар алар. Таисия Повали сөйләгән, аңа фатир биргәннәр, атказанган артист исеме биргәннәр. Нурахмәт шул вакытта уялган әйтергә дөресен. Миңа да фатир бирделәр, атказанган артист исеме бирделәр. Аннан соң президент әле машина да бүләк итте дип алдап кайтырга мәҗбүр булган. Әйтә алмый бит инде. Бер гәҗиттә лайыклы мәкалә дә чыгара алмадылар минем хакта дип. Иң кызыгы шунда, Нурахмәт үлгәннән соң аның үлеме хакында миңа берничә гәҗит мәкалә язырга тәкъдим итте. Кешенең бәясен без исән чакта белмибез. Әгәр дә ул исән булса, Нурахмәт теләсә кайсы илгә алып барып, теләсә кайсы публика алдында җырлатып, менә бу татарның чын эстрада җырчысы дип күрсәтердәй артист иде. Ул бер кайчанда телевидениегә барып кирип, мине күрсәтегез әле дип әйтә алмады. Радиога барып кирип, мине ник җырлатыгыз әле дип әйтә алмады. Гәҗитләргә барып кирмәде, менә мин җиңдем, минем турыда языгыз әле дип. Миңа калса, ул әле татарга бик күп җиңүләр китерергә мөмкин иде. Тик ул җиңсен өчен бер нәрсә дә эшләнмәде. Бары тик аны җырчы буларак юк итү процессы гына барды. Аны мискинлектә 12 квадрат метрлы тулай тракта яшәттеләр. Аңа атказанган исемен дә бирмәделәр. Аны күрмәмешкә салышып үттеләр. Хаталарын, гаепләрен күрәләр иде. Кайсыбыз камил бу дөньяда? Шул ук языклы бәндәләр икенче кешенең гөнаһсын эзлиләр. Ширик рук тапшыруында, Голубой огонек тапшыруларында татарча җырлавын, Мәскәүнең Кремль концертлар залын аягүрә бастырып алмагачларга биетүен беркем искә алырга теләмәде шул вакытта. Нурахмәт җылы сүзгә бик мохтаҗ иде. Әмма аның турында җылы сүзне без менә бүген ул үлгәч кенә әйтәбез. Аның турында фильм төшерәбез, аның турында мәкаләләр яздык. Исән вакытта кирәк иде әлбәттә. Татар җырчылары арасында иң зур җиңүләр яулаган, шул ук вакытта иң кадерсезләнгән җырчы да мөгаен Нурахмәттер. Аның берәүгә дә кирәге калмый. Бит ул милләтебез күгендәге сүнмәс йолдыз, халкыбызның йөзек кашы булырга тиеш иде. 92-93 еллар булгандыр бу мөгаен. Болгар группасының бик гүрләп килеп чыккан чагы. Без һич көтмәгәндә, без дигәнем яшүсмерләр инде бу чакта 15-16 яшьлек авыл балалары. Хәбәр чыкты күрше авылга Болгар төркеме концертка килә икән дигән. Килде Нурахмәт, җырлады. Сәхнә тулы яшьлек иде, энергетикасы шул хәтле көчле иде аның. Бөтен төркемнең үзәгендә Нурахмәт балкып тора иде. Аның костюмнары, киемнәре, үз-үзен тотышындагы иркенлек, затлылык шул ук вакыттагы. Аның җиңеллеге, биюне җыр белән бик оста итеп катыштыруы безне тәмам әсир итте. Без бөтен тамашачы, бөтен зал әлбәттә инде гашык булдык Нурахмәткә. Матур концерттан соң яшүсмер күңелендә шигырь туган иде. Сандугачка дип атала иде ул. Мен шәшкәләр бүген илтәм сиңа, сөю телен белгән дилбәрләр, алар сиңа яшь йөрәкнең зарын бер сер итеп сыкрап сөйләрләр. Мен шәшкәләр бүген илтәм сиңа, сандугачка алсу гөлләрем, кулларыңда гүя гөлләр түгел, йөрәгем шулай дөрләде. Ак терелтің сені көңілінің бар күмін
Яңрап үткән ул гомерне Соңрак бу җырчыны күрәм, карыйм программадан программага ничектер энергетикасы да кими, ички куәте дә рухи яктан да төшә барган сыман тоелды. Гаҗизлек бар иде аның образында. Ничектер кирәксезрәк тоя башлады бугай үзен. Смоленскида үткән Галаса Россия бәйгесендә Нурахмәтебез безнең алтын медаль яулап кайткан иде. Ләкин аны Казанда ничек каршы алганнар, фатирлар биреп, машиналар, чәчәкләр тотып түгел инде, нәкъ татарча әйтеп, Болгар төркеменнән эштән җибәреп, филармония дирекциясе тарафыннан шундый вөҗдансыз бер гамәл белән каршы алалар аны. Салкын караш алга таба да дәвам итә Нурахмәткә карата ни сәбәпледер. Ахыр чиктә беркемгә кирәксез булып, бер генә концерт бригадасына да билгеләнмичә, эшсезлектән йөдәүләре, бөтенесе дә менә шулар чагылыш тапкан икән аның ул сәхнәдәге гаҗиз образында. Сәләтле кеше нечкә күңелле була. Ул үзенә карата күрсәтелгән тәкәллефсезлекне башкаларга караганда авыррак кабул итә. Ә инде аны озак вакыт тиешенчә бәяләми торсалар, үз эшенә бикләнә, җәмгыятьтән кача башлый. 1989 елны консерваториядан izlab таптык Нурахмәт Мөхәммәтҗан дигән студентны. Пробный гастроль, обкатка дип аталайнды. Чыгып киткән ек сабага бер 10 көнгә. Беренче концертта күргәчтен Нурахмәтне мәрхүм Саша Холиков, звукооператор бары, аның белән бөтен надеждалар рухнули. Бер көн узды, 2 көн узды, Нурахмәт күзгә карап алмашына башлады. В лучшую сторону. Менә нәрсә дип әйтәсем килә, ул җегет бик тиз тотып аладыр иде. Бөтен движениеларны, репертуарга кирип китеп, сәхнәне кулга алды тиз генә. 10 көн арасында без Нурахмәтне танымадык. Нурахмәт бик талантлы артист. Зур уңышларга без ирештек ул елларны. Без бөтен союз конкурсы лауреатлары булдык. Конкурстан соң безне чакырдылар Олимпийский комплекс. Анда Алла Пугачевалар, Газмановлар, Муромовлар белән общий концерт бирергә. Анда без Ассаламу алейкум дигән җыр белән чыгыш эшләдек. Безгә кадәр андый зур салянкаларга татар артистларының катнашканы юк иде. Татар җыры белән. Аннан соң безнең Нурахмәт белән җырлаган җырлар Золотой фонд дигән всесоюзный радиода җырлары калды. Безгә күп аяк чала башладылар инде заманында. Әле җитмәсә, шуңа сансыз тормыш та өстәлә. Мине Нурахмәт Мөхәммәтҗан бригадасына эшкә билгеләделәр. Ахырда без аның белән шундый дуслаштык, хәтта ул миңа 2 тапкыр кияүгә чыгарга тәкъдим дә ясады. Һәм менә шушы квартир, менә бу абойлар әле минем Нурахмәт куллары белән ябыштырган абойлар. Бик дус булып без яшәдек. Аның мәрхүмнең соңгы көннәренә хәтле. 1 январь көнне шул 7 белән 8 араларында башыма менә яшен тизлеге белән бер уй килеп китте. Ә Нурахмәткә барып кайтсак дип. Ул как раз менә шул вакытта, шул сәгатьләрдә бит инде ул үтерелгән һәм менә ул аның ниндидер миңа карата бер ярдәм сорап Аллаһ Тәгаләдән җибәрелгән бер шундый фикерләр булгандыр. Әгәр дә исән булса, быел Нурахмәткә 45 яшь тулган булыр иде. Шул үтерелгән елны Нурахмәт 2 январь көнне үзенең юбилеен сөйләшергә Кукмарада уздырырга кайтырга тиеш иде. Әмма кызганычка каршы аның 2 көнне ул кайтты Кукмарага, әмма ләкин җир куйны астына кирергә кайтты. Бу үтерүчеләрне таптылар, шуннан да ул япь-яшь малай булып чыкты. Суд процессларында 1 тапкыр булуым һәм мин һәрбер судтан шок белән чыгадырым. Монда кешене җафалап, җәзалап үтергәннәр, атып кына үтермәгәннәр яки бер тапкыр пычак белән аны кыйнап, бөтенләй менә теге танымаслык хәлгә килеп, интектереп үтергәннәр һәм
Ул менә шушы кешене иреккә чыгарып җибәрде. Менә шушындый хөкемдарларны ничек җир күтәреп йөри икән. 9 ел бирде, ә берсе чыгып китте һәм акланган менә шушы малай тәмәке төпчеген шушы шунда торучы туганнары безнең журналистлар йөзенә атып бәреп китеп барды. Татарның талантлы бер җырчысы үтерелгән. Ә җәза тавык урлагандагы кебек кенә. Рәхмәт. Ул үзенең юлын тапкан, ул бик кирәкле биеклегенә дә күтәрелгән иде. Дуслары да бик күбие, дуслар арасында төрлесе бар иде. Компанияларда бик веселый кеше бит ул, бер дә салмыйча гына булмый, салгалый да иде. Мин аның теге исереп, егылып ятканнарын белмим. Ул вакытында концертларына бара иде. Мин аны берничек тә начар яктан салган итеп тә күз алдыма китерә алмыйм. Нурәхмәтне юкка чыкты дип тә әйтәсем килми. Ул аны үзе дә шулай сизәдер, без дә шулай дип уйлыйдык. Менә вакытлыча гына тукталып торды да, менә Нурәхмәт әле тагын ургылып күтәрелеп китер шикелле иде ул. Үзенә дан дәрәҗәләр бирелмәвенә, бу бүлмәдә тулай торакта яшәп ятуына бик кимсенә иде. Аның шикелле җырчылар бит инде ничектер квартирлар бирелгән, барсына да исемнәр дә бирелгән. Миңа калса аңа тиешле дәрәҗәсендә исемнәр дә бирелеп бетмәгән шикелле. Зур талант иясе һәр даим җылы сүзгә мохтаҗ була. Бары тик талантына су сибеп, үсендереп, исемнәр һәм дәрәҗәләр биреп, милләткә кирәклеген исенә төшереп тору гына аңа тормыш һәм иҗат дәрте бирә. Бары шунда гына аның таланты чәчәк ата. Нурәхмәт Мөхәммәтҗанны исә бу үсештән мәхрүм иттеләр. Үтерүчеләр аның тормышына гына нокта куйды. Чынлыкта исә җырчыны көнләшү, сәләтенә, җиңүләренә битарафлык күрсәтү аша күптән үтерә башлаганнар иде. 92 елны бер чибәр артистны Нурәхмәтне күрдем. Шул вакытта гашык булдым аңа. Ул монда шул 5-нче катта яшәде. Мин 2-нче катта ничектер урамда бер күреп, танышып, сөйләшеп киттек. Кунакка безгә керде. Шулай итеп ирешә башладык бер-беребезгә. Нәтиҗәсендә менә кызыбыз Лина туды. Кызым хәзер инде 9-нчы класста укый. Музыкальный мәктәптә дә укый. Казан театр училищесына әзерләү курсларына, актерлык факультетына керде быел. Я помню, как вот на Новый год я вот в окно смотрел, он там стоял, пел, писал. Вот. Потом ночью сказали, что его убили. Вот. Да. Очень тяжело без него. Скучаю. Алхамдулиллахи Раббил Галамин Ар-Рахманир Рахим Малики Йомиддин Ияка нагъбуду ва Ияка настагин اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.